Кайбер кеше бу дөньяда яшәгәндә масаеп китә, тәкәбберләнә, башкаларның үсләреннән таптап чыгып, ниндидер үрләргә менә. Үсеп җитеп башлы күзле булгач, ике нәҗес юлыннан чыкканын оныта. Аны бер тамчыдан халык кылган бөек Раббысына ширик ката. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын, тыйганнарын уйламыйча кире кага. Йөрәге түрендә эленеп тора рым-шырым булган тимер дага. Үлгәннән соң терелү юк, җәннәт һәм җәһәннәм ялган. Әкият сөйләп йөрмә монда, кем әле анда барып караган? Кем анда барып караган да, аннарысын кайтып сөйләгән? Кем терелтер сөякләрне, биталар инде күптән черегән? Терелтер шул, кем аларны беренче тапкыр дөньяга яралтты? Кем безнең йөрәкләребезне иман, таухид нуры белән яктыртты? Сиңа Коръән аятлары һәм Расулның хадисләре җитмимени? Йөрәгеңдәге каткан бузларны бер нәрсә дә җибетмимени? Барып карап, кайтып булган булса, бу инде сынау булмас иде. Андый кеше инде гомере буе башын сәҗдәдән алмас иде. Күктән акча яумый, үзем таптым, диеп күкрәгеңне какма. Сиңа үлгәч җитәр ни бары тик 2 метр җир һәм 3 тукыма. Зиннәтле, затлы өйләреңне дә ташлап китәргә туры килер. Кайнар җилләр, давыл ялкыннары белән сине каршы алыр кабер. Ялтыр-ялтыр килгән дөнья бизәкләре күзләреңне чагылдыра. Үтә күренмәле татлы ләззәтләре белән сине мавыктыра. Әле җырлап, биеп, типтереп яшә мәңгелеккә килгән кебек. Әмма онытма син, бу дөнья бары тик дулкын өстендәге күбек.